Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябезнең кунагы күрше Башкортстан Республикасының башкаласы Уфа шәһәренең Ихлас мәчете имам-хатыйбы Мөхәммәт хәзрәт Галләмов. Мөхәммәт әфәнде, исәнмесез! Исәнмесез, саумысыз! Мөхәммәт әфәнде, сезне Казанда, башкалабызда, шушы студиябызга күрүебезгә бик шатбыз. Әйтегез әле, Казан ул сезнең өчен нинди шәһәр һәм биредә еш булырга туры киләме? Әлбәттә, без дә оча-оча кунакма килдек Казанга. Менә бу Ком сәгате тапшыруы ул бик фәлсәфи, исеме дә бик Күркәм, менә әйтәләр бит, ком сәгате, димәк, бу дәвер, димәк, бу гасыр, бу вакыт. Әһле ислам галимнәребез әйткәннәр, заманны хурламагыз, заман телгә килсә, оялырсыз, дигән. Менә күрәсез, бу ком сәгатенә, бу сезнең мәгънәви куәткә, исемгә дә баглы. Тагы да бер Фарсы мәкален ишеттем әле мин. Ком җыелып, таш булмас, кол җыелып, баш булмас дигәннәр. Күрәсез, димәк, безне фикер, бу исемдә фикер кадәр гүзәл багланышлар бар. Әгәр дә сезнең туган якларыгызны искә төшерсәк, Миякә районы Баязит авылы. Әйе. Ул нинди тарихлы авыл ул? Аның үткәне нинди булган, кыскача гына әйтеп китсәгез иде. Менә Башкортстан Җөмһүрияте, Кыргыз Миякә районы ул Баязит авылы. Әлбәттә, бу авыл турында җырларда җырланган, әкиятләрдә сөйләнгән, хәтта риваятьләр дә бар. Баязит, мәсәлән, ул бай егет дигән мәгънәгә килә. Әйе. Әйе. Хәтта менә төрек солтаны Йылдырым Баязит та бар бит инде. Безнең авылны төрки дөньяда да беләләр. Хәтта менә Баязитның мәчете ачылганда Төркия, Европа берлегеннән кунаклар килеп, Төркиядән шушы Баязит авылының барлыгына хайран булып, сокланып, бәйрәмнәребезгә дә хәтта киләләр. Баязит, әлбәттә, Сарбай дигән елга кырында да. Сар... Елганың да исемен дә күрәсез, Бай елга. Бай елгасы. Әйе. Менә шундый бер төбәк инде ул Баязит. Аның Үткәненә килгәндә, ничек бәялисез, менә бабаларның тарихы бар бит инде безнең. Имә күчеп килгәннәрме, татарлар анда кай гомер итәләр, ничек гомер итәләр, бүген нинди телдә сөйләшәләр, нинди телдә фән, мәгърифәт алалар алар? Бу фикеребезгә лаек мәсьәлә. Менә Әле моннан биш ел элек без Баязитта Баязит авылының җир йөзендә пәйда булуына 315 елга багышлап шәҗәрә бәйрәме үткәргән идек. Әлбәттә, монда халкыбыз үзенең тарихына күз салды. Шәҗәрә бәйрәме. Тарих бит ул менә милләтне аякта тоткан бер көч. Әйе. Бер гыйлем бар дибез. Ул, әлбәттә, тарих. Менә тарихны никадәр адәм баласы белсә, ул шулкадәр көчле шәхес һәм шулкадәр илаһиятче дә була. Менә Баязитлар бу бәйрәмдә тарихыбызны акылыннан, фикереннән, йөрәгеннән кичерде. Безнең Баязит халкы бабаларыбызның һәм язмаларга күрә бу Минзәлә төбәкләреннән килеп күчеп килгән халык. Аның хәтта менә мин китапларда укыдым, мәсәлән, Миякә белән Минзәлә арасы, Меңлеләрнең баласы дигән бик матур фәнни галимнәрнең карашлары да бар. Туган якны өйрәнү. Менә соңгы вакытларда безнең туган якны һәвәскәр тарихчыларыбыз да өйрәнә башлады. Һөнәри бу эш белән шөгыльләнүче тарихчыларыбыз да татар авылларының элеккегесен барлыйлар, аларның тарихын язалар. Шулай бит. Менә бу нисбәттән туган якны өйрәнү Уфада дип әйтик, Башкортстанда ул ни дәрәҗәдә менә киң таралган һәм ни дәрәҗәдә анда яшәүче татарлар үзләренең үткән авылларының тарихы белән кызыксыналар? Туган якны өйрәнү ул һәр халыкка, гыйлеме булган, аңлы халыкка хас. Безнең Башкортстанда төрле районнарда моңа әһәмият бирәләр. Мин боларны күздән кичереп барам. Менә әйтәләр бит, үз тарихын белмәгән, я булмаса үзенең тарихы белән дус булмаган милләт бәхетсез дигән. Ә инде үзенең халкын, тамырларын, бөек шәхесләрен белмәгән халык та көчсез дигәннәр. Ә инде әдәбияты булмаган милләтне рухсыз диләр. Менә, әлбәттә, шушы шәҗәрә бәйрәмебез. Туган якны өйрәнүчеләр өйрәнеп, без дә үзебезнең бәхетле дә, көчле дә, әдәбиятлы да халык икәнебезне аңладык. Мөхәммәд хәзрәт, менә мин сезне тамашачыларга тәкъдим иткәндә мәчетнең имам хатибы дип таныштырдым. Ә бит сезнең биографиягызга күз салсак, сез бит озак еллар дәвамында табиб булып эшләгән кеше, медицина фәннәре кандидаты, табиб-педиатр әле, балалар табибы, шулай бит? Гадәттә, менә балалар табибы дигәндә безнең күз алдына хатын-кызларыбыз килеп баса, чөнки бу һөнәрдә дип әйтик, аларны ешрак күрәбез. Ни өчен сез менә балалар табибы һөнәрен сайларга булдыгыз? Мин Ихлас мәчетендә Мәҗлес голәмәләр шурасы рәисе вазыйфасында. Ә менә минем тыйб, медицина юлы һәр бит һәр кешенең бит менә була яраткан кешеләре. Ә яраткан кешенең образы ул менә сиңа хыял булып керә. Әлбәттә, менә минем әнкәй ягыннан Абзыем Хәниф Фәттахович диләр инде аны, аның данлыклы исеме бар иде. Бөтен Миякә халкы, нинди генә авылда яшәсен, эх, сәламәтлегемне ныгытыр идем, эх, шул Хәниф Фәттаховичка эләгеп булса ярар иде дип, шуларны мин ишетеп үстем. Ягъни сезнең тере үрнәк бар иде тормышта. Әлбәттә, менә һәр кешенең бер юлында яшел светофор, бер, бер шәм балкып торырга тиеш. Менә аңарга тартылып, аңарга ошарга тырышканмындыр инде. Һәм, әлбәттә, шулай укуны бетергәч, мин тәкъдир кулы белән Уфага Башкорт дәүләт медицина институтында таләбә институтка укырга кердем инде. Сез Табиблык иткән чорда кешеләрне, балаларны күбрәк физиологик яктан дәваласагыз, инде дин әһеле буларак сез аларны рухи яктан шулай бит дәвалыйсыз. Менә диннең медицина белән үзара бәйләнеше, бигрәк тә ислам диненең медицина белән бәйләнеше ни дәрәҗәдә көчле? Бер генә мисал китерәм, кайвакытта безнең, мәсәлән, мөселман гаиләләрендә гади генә прививка ясатуны га катгый каршы чыгалар. Янәсе, бу исламда каралмаган, бу дин кануннарына туры килми. Менә бу очракларда сез нәрсә дип җавап бирәсез? Ни дәрәҗәдә менә бүгенге җәмгыять белән ислам диненең, медицинаның бәйләнеше? Әлбәттә. Беренчедән, динебез ислам, ул медицинаны, физиканы, химияне, математиканы, тарихны аерып карамый, алар барысы да Аллаһның гыйлемнәре. Ә медицина, әлбәттә, ул аеруча дин белән бәйле. Менә Тибби Нәбәви, Пәйгамбәрләр медицинасы китабы бар. Мин аны заманында төрек теленнән татарчага да тәрҗемә иттем. Шуннан соң медицина, кешенең тән структурасы, сихәте, сәламәтлеге. Бу аерым бер гыйлем. Һәм бу гыйлемнең куәте, гүзәллеге һәм бөеклеге Әбүгалә Синаның бөек ислам шифачысы, дәвалаучысы, аның гомере аның белән бәйле. Һәм менә бу Әбүгалә Сина ул үзе менә православиедә, Европада аны Гиппократ белән бәйләсәләр, ә без, без аны, Гиппократ аны үзе дә Әбүгалә Синадан бәлки өйрәнгәндер дим. Чөнки анда шундый көчле тәгълимат, мәгълүмат бар. Ә инде ничек инде ул, менә мин медицина институтын бетердем, педиатрия факультеты, ә кинәт кенә Мөхәммәт Галлямов дин белән үзен бәйли. Бу, әлбәттә, бер борылыш. Менә минем әнкәй, ул 85 яшькә чаклы яшәде, бервакыт мин институттан, медицина институтында мин аспирант, мин укытучы, инде мәдрәсәдә укый башладым. Беләсезме, әнкәй шул чаклы фикерли белер иде, һәр вакыйгага бәя бирә белер иде. Карале, менә минем Мөхәммәт улымны профессор Ахнаф Габбасовичтан җәлеп итеп Тәлгать хәзрәт Таҗетдин үзенә тартып алган бит, дип сүзләрен әйтәр иде, әхирәтләренә сөйләр иде. Күрәсезме? Бу гомеремдәге, әлбәттә, бер бер борылыш. Борылыш. Һәм минем акылым, минем йөрәгем, минем рухым белән ул. Бер яктан караганда, сез инде тормышта үзегезнең юлыгызны тапкансыз. Медицина фәннәре кандидаты, озак еллар шул системада эшләеп, үзегезгә инде дәрәҗә, исемнәр алган кеше. Һәм менә шушы дин юлына борылыш, ул сезнең менә шушы гаиләдәнме, килгән тәрбиянең нәтиҗәсеме? Нәрсә этәргеч булды иң беренче чиратта менә шушы юлга басырга? Менә Сез бит инде тулысынча медицинаны ташлыйсыз аннан соң. Миңа үз гомеремдә зур кешеләр, зур галимнәр, яхшы кешеләр гомеремдә күп очрады. Менә шул яхшы кешеләр аркасында мин медицина институтында укып чыктым, укыдым һәм мине үземнең яраткан, мине яраткан профессор Ахнаб Габбасович Габбасов мине үзенә кафедрага эшкә алды һәм аспирантураны тәкъдим итте. Әлбәттә, мединститутка эшкә килгәнче инде мин социаль яктан шактый җитешкән булганмындыр инде. Тормышның ачысы да, татысы да, җан ачышлары да булды тормышта. Ләкин мин инде аспирантурага алынгач медицина институтына, бу минем өчен зур шатлык, күкрәгемә сыймаслык куаныч иде бу миңа. Әйе. Менә шул чаклы тырышканмын. Аспирантураны бит аның вакыты өч ел. Ә мин бер ел ярымда Төгәлләп тә куйдыгызмы? Эшемне бетереп, профессор белән Ярославль шәһәренә барып, защита кандидатскийны яклап та кайттым. Менә карагыз әле. Инде әйттеләр инде, менә бу медицина институтында бердәнбер очрак тарихында аспирант вакытыннан иртәрәк якласын әле. Менә бер елдан артык вакыт бар. Әгънә Габбасович, мин әйтәм, нишлим икән, мин әйтәм. Әле минем әле бер ел вакыт бар. Мин әйтәм, менә Талгат хәзрәт Таҗетдин Уфада мәдрәсә ача. Әллә шул мәдрәсәгә укыйм микән, әллә шунда барыйм микән дип. Электән үк хыял бар иде. Ә, хыял, хыял, хыял бар. Чөнки, беләсезме, менә мин кайтам Миякәгә. Минем зурәти ача да Коръән укый. Улым, кил әйдә, мин сине өйрәтәм, ди. Мин карыйм, ничек аны өйрәнсәң, бер генә карап өйрәнеп булмый. Ярты ел үтә, мин тагын кайтам. Улым, әле син өйрәнмисеңме? Кил, өйрәтәм мин сине Коръән укырга. Мин булашып карыйм. Юк, алай гына булмый, моның өчен махсус әзерлек кирәк. Ә, ә мин әйтәм, мин, Мөхәммәд, дипломы бар, мединститут бетергән. Институт марксизма, ленинизма. Шуннан соң кандидатский бар. Нинди генә дипломнарым юк. Ә шулай да картәти укыганны да мин укый белмим. Менә бу миңа бик тәэсир итте. Ничек инде ул, мин әйтәм, миндә бер кесә дипломнар, ә картәтинең гыйлемен мин белмим. Ә картәти һәрвакыт колагыма сала, ислам дине, бөек дин, иң соңгы дин, пәйгамбәребез иң олы пәйгамбәр, пәйгамбәрләрнең соңгысы. Һәм миңа әнкәй үзенең абыйсы Гариф Гомәр язучыбыз, ул минем зур әти, ул минем әнкәй ягыннан нәселемнән. Аның язмаларын, аның кайсыбер фикерләрен миңа күрсәтер иде. Менә күрәсезме? Ә Гариф Гомәр ул менә иң беренче башкорт теленең алифбасын язып, аны бер илаһи низамга язып, тәртипкә салып тәкъдим итүче зур шагыйрьләремнәребезнең, галимнәребездән берсе. Ул минем ерак һәм якын бабам. Менә шушы хисләр мине мәдрәсәгә тартты. Менә күрәсезме, укытучымның миңа булган мөхәббәте, хөрмәте. Мөхәммәт, синең әле вакытың бар, син мәдрәсәгә бар, кир, укы. Ә укытырсың теге кичке вечерникларны. Кичке дәресләрне мин укытадыр идем, ә көндез мәдрәсәгә йөрдем. Менә шунда бардым, күрдем, шул чаклы тартылдым, шул чаклы яхшы дуслар күрдем. Һәм Ул сезне суырып алды инде үзенә, Әйе, ул дөнья. Менә суырып алды инде. Шуннан соң карасам, 2 ел үтеп тә киткән, үзем мединститутта һәм укытам, һәм укыйм. Инде минем остазым һәм әдип, Гомумрусия мөселманнарының үзәк дини нәзарәте рәисе Тәлгать хәзрәт Таҗетдин да бәлки миңа күз салгандыр, инде ул мине Сез аның 90 нчы елларда, ялгышмасам, инде җаваплы сәркатибе булып эшли башлыйсыз. Шулай. Бу нинди вазыйфа ул, җаваплы сәркатиб ул? Матбугат секретаре кебекме, журналист эшчәнлеге алып бару идеме, аның эшчәнлеген яктырту нәрсәдән гыйбарәт булды? Диния нәзарәтенә җаваплы сәркатиб. Ул бик зур вазыйфа, әлбәттә, ул эшне алып барыр өчен һәм дини гыйлем кирәк, һәм фәнни яктан, һәм фәнни яктан әзерлек кирәк. Ул менә Россиядәге анда бер генә мөфтият әле, Россиядә әлеге күп. Ул вакытта, әйе. Әйе, бөтен мәхәлләләрнең документацияләр, аларны теркәү, аларны ачу, юстиция министрлыгындагы хезмәтләрне һәм имамнарны кабул итү, аларны тәртипкә салу, хатлар алышу, язу, анда инде компьютер уже заманы бар иде, компьютерлаштырдык инде аны. Менә шул вазыйфаларны мин башкардым. Башкардым, әлбәттә, Инде менә бу арада мин анда ике ел ярым, өч ел сәркатип булып эшләдем. Россиядагы дин әһелләренең нинди әзерлек, кемнәр икән алар, шуларны мин өйрәндем. Һәм тагы да өйрәндем үземнең ислам дине ягыннан, дин ягыннан, теология ягыннан Әзерлегем бик түбән булганын да аңладым. Һәм менә шунда шушы эш, шушы тәҗрибә мине тагы да ислам дине, югары ислам гыйлемен, дини белем алуга тагы да бер фикер гәүдәләнде. Әлбәттә, бу юл, бу эшемдә дә Тәлгать хәзрәт Таҗетдин ярдәмче булды. Ул мине Төркиягә, Төркия илчелеге белән, Русия илчелеге белән сөйләшеп, мине Төркиягә укырга җибәрделәр. Укырга да җибәрде. Хәзрәт, әйтегез әле, менә татар өчен, татар милләте өчен ислам дине нәрсә ул? Менә динсез милләт булмас диләр. Динсез милләтләрне кырагай милләт диләр. Хатта. Татар милләте өчен динебез ислам көчле таяныч. Менә болгар бабаларыбыз кабул иткәннән бирле ул безне гәүдәләндергән бер милләт булып та, бер менталитетны гәүдәләндергән Һәм милләтне барыбер саклаган, телне саклаган, рухыбызны куәтләндергән барыбер ислам дине. Һәм ислам диненең аның бит, беләсезме, бик көчле, һичшиксез куәтле көчле яклары бар. Башка диннәрдә булмаган бөек сыйфатлары бар. Ислам дине яшәү рәвеше дигән сүз ул. Ул кагылмаган бер нәрсә дә юк. Ислам дине ул һәм тарихыбыз, һәм әдәбиятебез, һәм дөньяви гыйлемнәр, һәм сәясәт, һәм икъдисад, һәм сәнгать, барысы да ислам диненә эчендә. Менә әйтәләр бит, көлтәне көлтә итеп тоткан нәрсә, аны кысып бәйләгән бау булган кебек, безнең халкыбызны да һәм төрки милләтләрне, ислам милләтләрен дә берләшеп, берләштереп торган ул динебез ислам. Менә сез әйтеп киттегез, ислам дине ул безне саклаучы да, ул безнең телебезне саклаучы, яшәешебезне. Тел дигәндә, мәсәлән, соңгы елларда инде безнең Россия масштабында телгә карата шундый күңелсез генә вакыйгалар чыкты, шулай бит. Безнең ана телен мәктәпләребездә укыту ул ихтыярига калдырылды, кызганычка каршы. Аны хәзер ата-аналар балалары өчен сайлап ала, кайсы туган телдә, кайсы туган тел итеп сайларга, кайсында укырга. Бу инде, мәгълүм ки, безнең бердәм дәүләт имтиханнары белән дә бәйле, аның бары тик рус телендә генә булуы. Менә шушындый шартларда без телебезне Татар телен дип әйтеп бу очракта саклауда нәрсәгә таянырга тиеш? Без дингә генә таянып, аны тартып чыгара алабызмы хәзер? Менә шушы хәлгә төшүебезнең объектив һәм субъектив сәбәпләре дә бар. Менә безнең Уфабызда да Татар лицеена китерәләр дә балаларын. Сез инде минем баламны татар, татар дәресләренә йөртмәгез. Ул атнасына бер-ике тапкыр гына инде ул. Әйе. Ул безгә кирәкми, дип әйтә салалар. Күрәсез, баласын татар лицеена китергән, ә туган тел дәресе, имеш, кирәкми. Менә күрәсез, бу, менә бу теге кәкре агачның шәүләсе туры булмый. Менә халкыбыз, милләтнең анасы, атасы үзе нинди, димәк, тәкъдире дә шундый. Менә дөньяга килеп тә хакны белмәгән, тарихны укып та гыйбрәт алмаганнар ның да гамәл дәфтәрләре терелер бер көн, ләкин урыннары җәһәннәмдә җәелер бер көн. Сөтен имезеп тә, телен сөйдермәгән анасы. Урманга кереп тә, таяк табалмаган атасы. Синең дә гамәл дәфтәрең терелер бер көн, урының җәһәннәмдә җәелер бер көн, дип мин җан әрнешемнән бу шигырьне иҗат иттем. Инде авылларыбызда, шәһәрләребездә телнең файдаланышы кысылганнан кысыла. Моны күрмәмешкә салышсак, бу афәт әле тагы да артачак. Мин, беләсезме, тагын нәрсәдән куркам? Менә мин имам-хатыйп, җомга вәгазьләрен үткәрәм. Бәлки, бер унбиш-егерме елдан соң, бәлки, алай да сузылмас. Бер-ике буын алмашынса, безне минбәрдән, чапаныбыздан өстерәп төшерәчәкләр. Эй, ты там, бабай, не говори по-вашему, говори по-нашему, дип. Беләсез, менә шундый афәтләр дә булуы мөмкин. Ягъни бүген мәчетләргә килүчеләр арасында ана телен белмәүчеләр күпме? Сезгә вәгазьне кайсы телдә укырга туры килә? Без Ихлас мәчетебездә вәгазьне гел татарча укыйбыз. Әлбәттә, Ихлас мәчетенең минбәре ул бөтен Россия дин әһелләренең дә минбәре. Бездә чит өлкәләрнең һәм мөфтиләре, һәм галимнәре, имамнары вәгазь үткәрәләр. Анда башкортча да була, татарча да, кайсы берсе инде русча да үткәрә дигәндәй. Ләкин без Уфа бит ул исламның мәркәзе, гасырлар төпкеленнән килгән дин анда шул безнең татар телебездә барды һәм барачак. Анда бит әле безнең бөтен гомум Россия үзәк дини нәзарәте дә урнашкан. Әйе. Шул ук вакытта бит, хәзрәт, без ана телен белмәгән татарларны да читкә этәрә алмыйбыз. Ул бит инде мәчеткә килгән, ул ышаныч белән килгән, димәк, без аның да мәнфәгатен күпмедер дәрәҗәдә кайгыртырга тиеш бит. Һич кенә дә аларны биздерергә ярамый. Сөекле пәйгамбәребез бу җәһәттән менә болай дигән. Халыкка, балаларыгызга, милләткә динне өйрәтмәгез. Балаларыгызга телегезне дә өйрәтмәгез, дигән. Ә балаларыгыздан динегезне һәм телегезне сөйдерегез, дигән. Менә күрәсез, нинди мәгънә, педагогик алым. Сөйдерегез. Һәм без дә вәгазьләребездә ничек булса да туган телнең куәтен, ул җанга рәхәт, тәнгә сихәт биргәнен йөрәкләренә, бәгырьләренә үтергә тырышабыз. Чөнки менә вәгазь сәнгате бит ул аерым бер сәнгать. Анда хәзер гыйлемле кешеләр киләләр. Алдагы алдагы рәттә өлкән яшьләр дәге кешеләр утырса да, аларның берсе летчик, берсе ниндидер заводта генераль директор булып эшләгән, берсе шөһрәтле доктор. Ә яшьләрне карасаң, алар да гыйлемле, тәгълиматлы, алар белән без сокланабыз. Һәм алар безнең нинди телдә сөйләгәнне хатта сизми дә калалар. Әлбәттә, без татарча сөйлибез. Менә алар хәзер шул чаклы гыйлемле җәмәгать. Алар синең нәрсә сөйләгәнеңне түгел, ничек сөйләгәнеңне тыңлыйлар. Менә шул алым белән тел күрке алар өчен мөһим. Менә Ихлас мәчетебездә күп еллар Уфа егетләре ярдәм итәләр безгә, төзелештә, мәхәлләнең ихтыяҗларын үтиләр, нәрсә сорасак, хәзер йөгертеп китереп бирәләр һәр нәрсәне. Кыскасы, Уфа халкы шундый диндар, мәхәббәтле халык. Менә алар безнең мәчетебезгә иңне иңгә куеп, көчле дулкын булып киләләр. Менә шулар арасында теге безнең попечительләребез дибез, иганәчыларыбыз. Нәрсә кирәк сезгә, Мөхәммәд хәзрәт, дип кенә торалар. Ну, һәр вакыт инде мин аларга татарча эндәшеп торам, ләкин алар миңа гел русча җавап биреп торалар. Шуннан соң, ну, егетләр, сез инде, мин әйтәм, шул чаклы булдыклы, шул чаклы олы йөрәклесез. Ну, ребята, ради вас, ну, давайте я некоторые принципы проповеди моей на русском языке буду оглашать, дип әйткәч. Нет, Мөхәммәд хәзрәт, если вы на русском языке будете вести ваши проповеди, мы не станем ходить в мечеть Ихлас, дип әйтә салалар. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки без Ихлас мәчетебезгә туган телебезнең моңын, аның тел күркен белән тыңларга, сокланырга, өйрәнергә киләбез, дип безгә агылалар. Менә күрәсезме? Димәк, эш бездә. Туп бездә. Без бу тупны төшерергә тиеш түгел. Шуның өчен дә Ихлас мәчетебездә дин әһелләренең тел күрке, вәгазь осталыгы буенча ярышлар бара. Без иң көчле җиңүчеләргә исламга иң яхшы хезмәт итүче дигән алтын тәңкә җиңүчеләргә бүләк итәбез. Хәзрәт, әйтегез әле, менә Башкортстан ул шулай ук менә Татарстан кебек күп милләтле республика, шулай бит? Әйе. Менә шушы күп милләтле республикада үз татар булып яшәү, үзеңне татар итеп хис итү, ул ни дәрәҗәдә мөһим? Әлбәттә, без бит барыбыз да Башкортстанда нинди генә милләт балалары булсак та, үз республикабызда, үз җиребездә, үз өебездә яшибез. Һәм үз өебездә, Аллага шөкер, үз көебез. Моңа чаклы, әлбәттә, төп халык урыс, башкорт, татар халкы. Һәм моңа чаклы милли мәктәпләр татар-башкорт, башкорт-татар районнарында менә бер кошның ике канаты булып алар үсте, буыннар җитеште. Ләкин бер заман бу кошның канатлары зәгыйфьләнә башлады. Мәсәлән, менә күп еллар элек, бер ун ел элек була инде ахрысы, артыгы белән булмаса, мәсәлән, татар теле дәүләт теле булудан мәхрүм ителде. Ә бит кош бер канат белән генә оча алмый. Ялгышмасам, ул дәүләт теле булмады да Башкортстанда? Булды. Ул инде өч тел иде, рус, башкорт, татар телләре иде. Һәм менә ул менә бер уникеме елны инде, оныттым бераз, ул төшерелде дәүләт теленнән, республика, җөмһүрият теленнән төшеп калды. Менә шуннан соң башланды безнең тел мәсьәләләренә зәгыйфьлек килә башлады. Әлбәттә, Башкортстан, башкорт халкы, алар бит менә безнең шам тамырларыбыз кебек. Алар безнең, безгә муен тамырларыбыз кебек. Сонная артерия, коронариус артериалис диләр аны. Муен тамырларыбыз кебек якын халык. Безгә Аллаһ Тәгалә алар белән җитәкләшеп бергә яшәүне тәкъдир иткән. Һәм без шулай яшибез дә. Хәзер менә башкорт гаиләсенә татар кияве, татар килене кермәгән гаилә юк. Һәм татарларга да шактый күп башкорт киленнәре, башкорт егетләре кияү булып төшәләр. Менә күрәсез, бу тәкъдир. Ул элек тә шулай булган. Казаннан башкортлар Айсылу кызын алып килсәләр, ә Уфа ягыннан, башкорт ягыннан Казанга Таңсылуны киленгә алганнар. Бу бит безнең гасырлар төпкеленнән килгән бер җылы тарих, хакыйкать. Татар булып хис итү ул кыен түгел, җиңел. Ләкин менә төрле объектив, субъектив җайсызлыклар да килеп чыга. Менә, менә мәсәлән, менә бу ЕГЭ. Менә хәзер милләт, атасы, анасы, баласы тел өйрәнү, әдәпне өйрәнү, динне өйрәнү, гыйлем өйрәнү өчен гайрәт итми. ЕГЭны бирергә. Ничек тә булса, төп максат шул. ЕГЭны бир. Анда әхлак та юк, әдәп тә юк, тегесе дә кирәкми, монысы да кирәкми. Менә шул ЕГЭны бирсә, ул, имеш, үзен кеше итә. Менә карасыз, карагыз әле, нинди чир, йогыш, нинди чир килгән безнең дәүләткә. Ә ул безнең кече милләтләргә дә нык йогынты ясый. Ә инде үзенең чирен танымаган кеше, ул, димәк, шул чирдән үлемгә дучар үлгән кеше, әйе. Әҗәленнән алда үлгән кеше. Менә мин боларны, әлбәттә, фикерлим. Ничек моны астанмы, өстәнме, ничек тә моны безгә тыгырга тырышалар. Ә бит халык бит рухсыз түгел, бик рухлы. Менә карагыз әле, менә Башкортстан дигәндә иң башта башкортларны әйтергә кирәк. Ул бит, алар бит гаҗәеп дуслык өчен, туганлык өчен бик изге, олы күңелле халык алар. Аларның менә моңлары да бит менә сихри, аларның, алардагы моң, Алар менә татар халык җырларын җырлап җибәрсәләр, башкорт җырчылары, әллә инде сихри моңнар чыгарып җырлыйлар. Менә шуның өчен дә татар дөньясында Башкортстаннан чыккан җырчылар җырчылар ни шөһрәтле, данлыклы. Безнең Россия масштабында уртак мөфтият булу ул реаль күренеш микән? Менә сез әйтеп киттегез, башлангыч чорында Уфада Тәлгать Таҗетдин җитәкчелегендә әле бер генә мөфтият иде дип. Аннан соң инде менә без безнең һәрбер регионның, һәрбер төбәкнең, төбәкнең генә түгел әле, төбәк эчендә дә берничә мөфтиятле регионнарыбыз бар. Безгә менә болай яшәү кулайракмы, әллә безгә бер мөфтият барыбер киләчәктә кирәк булачакмы ул? Чынлап та, Россиядә бик күп мөфтиятләр барлыкка килде. Димәк, моның сәбәбе дә булган. Теге әйтәләр бит, все, что случается, имеет свою причину. Точно так же, что начало веревки ведет к концу ее, диләр. Димәк, моңарга таләп булгандыр. Булсын. Ләкин алар бер-берсе белән таяк белән сугышып яткан кебек төрткәләшеп, талашып ятмасыннар иде. Алар бит Исламның әмере, Удхулю фиссильми кәффәтә, иминлеккә берләшеп кавышыгыз дигән. Аны әйтәбез, ә гамәлдә бу гамәлгә, тормышка бик ашырылмый. Шуның өчен мин, әлбәттә, үз бер бер куәтле нәзарәт булганын телим. Моның үрнәкләре дә бар. Менә, мәсәлән, Төркиядә Әйе. Бер генә Диния нәзарәте. Әлбәттә, анда мөфтиләр күп. Һәр вилаятьнең, һәр шәһәрнең, һәр регионның мөфтиләре бар. Ләкин анда бер баш, бер көчле, куәтле Диния нәзарәте. Үзәк идарә. Әйе. Ә бит, әлбәттә, мин моны тагын күрәм, Бу теге негатив әйтем була инде. Теге закулисные, подводные силы, әлбәттә, моны үткәрергә тырышалар. Берләшү, куәткә ия булудан да куркулары бардыр инде. Менә мин шулай дип аңлыйм. Ләкин Ул һәрвакыт алай булмаячак. Менә сезгә Барыбер, барыбер берлеккә ирешәчәкбез. Менә берләшүдән курку бардыр дип әйтүегез, мин үзем дә шәхсән кайвакытта шулай уйлап куям. Әгәр дә Мәскәү, дип әйтик инде бу очракта, теләгән булса, ул уртак бердәм мөфтиятне оештырган булыр иде дә дип уйлап куям мин, әйеме? Ни Тугры фикер бу. Ни өчен аңа бүгенге көндә менә шулай таркалган, дип әйтик инде, күп мөфтиятләр белән эшләве уңай, чөнки алар таркалган, алар белән берәм-берәм идарә итәргә һәм була, мөмкин. Таркаулык, бәлки, Мәскәү өчен безнең андый шундый бер көч булуыбыз аңа кирәк тә түгелдер. Мәскәү теләсә, ул аны 15 минутта эшли. Бөтенесе дә бер көлтәгә җыелачаклар. Менә мин Татарстан мисалын нык яраттым. Менә карагыз әле, Татарстанда бер Диния нәзарәте. Анда көчле Диния нәзарәте, анда аппарат эшли, анда йөзләгән кешеләр эшли. Матди яктан да хөкүмәт тә ярдәм итә һәм кадрлар да монда Нинди көчле. Әле менә мин күптән түгел, ул былтыр ук булды, Җәлил хәзрәт белән сезнең әңгәмәгез булды. Мин аны тыңлап шаккаттым. Менә ул бит татар халкының, беләсезме, бер байлыгы. Аның һәр сүзе, ул бит менә, ну, прямо скажу, титан мысли, чародей слова. Менә ул Җәлил хәзрәт. Ә менә хәзерге яшь Яшь мөфтиебез Камил хәзрәт ул безнең дустыбыз, ул заманында Ихлас мәчетебездә килеп йөридер ие. Студент вакытында ук. Ләкин менә күрәсез, әле бу ел гына мөфти дәрәҗәсендә республикабызга инде өч тапкыр килеп китте. Менә, мәсәлән, Камил хәзрәтнең килүе ул дини хәятыбызга җан өрә. Менә, мәсәлән, менә каллиграф Каллиграфия выставкасы булды Нәҗип Нәккашның, ул шунда килеп китте. Һәм Риза Фәхретдиннең көннәрендә, һәм дә менә бу Тукай көннәрендә менә бөтен өлкәләрнең мөфтиләре белән рәхәтләнеп, аралашып, Вәгазьләрен тыңлап, телевизион программалар аларны күрсәтеп, менә хезмәт алып бару нинди җаннарына рәхәт, милләтнең җанына рәхәт, тәненә сихәт бирә торган менә бу гамәлләре, гамәлләребез. Хәзрәт, менә кеше, адәм баласы ул дингә үз ихтыяры белән килергә тиеш дип әйтәбез, әйеме? Кешене намазга Мәчеткә тартып, йолкып, бастырып алып кереп булмый. Менә шушы фикерләрне ишеткәннән соң мин кайвакыт уйлап куям, менә безнең яшь буын, яшь сабыйлар, балалар, кызлар яулык бөркәнгән, түбәтәй кигән балалар мәчетләргә йөриләр. Менә алар Ни рәвешле килә дингә? Әле үз ниятләре белән Аларның формалашканмы күз менә дөньяны күзаллаулары? Әллә монда башка төрле ысуллар эшкә җигеләме? Әлбәттә, яшьләребезнең дингә килүе, ул гаиләдә дингә мәхәббәт, өлфәт булу, шул гаиләдә тәрбияләнгән һәм динне дин галимнәреннән өйрәнеп, мәдрәсәләргә, мәчетләргә йөреп, аннан мәдрәсәләргә кереп гыйлем алган яшьләребез, әлбәттә, безнең өчен кулай, җайлы. Чөнки менә бер милләтнең, бер республиканың, бер шәһәрнең, бер авылның һәм бер урамның балалары төрлесе төрлечә гыйбадәт кыла башласа, намаз укый башласа, менә бу Мөхәммәд өммәтендәге трагедия, бу бәхетсезлек. Ә андый очраклар бармы? Андый очраклар нишләп булмасын ди. Менә шуларны булдырмас өчен дин әһелләребез зирәк зиһенле, камил акыллы, тулы иманлы һәм югары белемле булырга тиеш. Гавам халыктан, гади халыктан дин әһелләренә таләп зуррак, алар күпкырыйлы булырга тиеш. Менә шуны тәэмин итәлмәсәләр, дин әһелләре, ни өчен милләт аларны асрый? Әгәр дә мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә бер илаһи низам, гыйбадәт тәртибе булырга тиеш. Әлбәттә, моның төрле җайсызлыклары да күп. Ул җайсызлыклар арасын, аркасында дин әһелләре һәм җәмәгать аркасында тартыш килеп чыгу, чыгу, чыгуы мөмкин. Аңардан да нык сакланырга тиешбез. Ә аның бәлаләренең чишмә башын кайда икәнен без беләбез. Әлбәттә, беренчедән, чит илдә гыйлем алган яшьләребез дә безнең бар бит. Әйе. Менә шуларның кайберәүләре гыйлемсез кайткан галимнәре. Без анда укыдык, без анда беләбез, менә шулай, тегеләй, дип үзләрен, әлбәттә, алар теге куәтләргә дә тырышалар. Әйе. Ләкин асылында алар анда бераз укып кайтканнары, гыйлем алып кайтканнары бик аз. Ләкин әйләнеп тулганып кайтканнары күп. Менә алар инде кайталар да, монда безнең дәүләт ул дәүләт түгел. Безнең милләтебез милләт түгел. Мондагы мөфтиләр мөфти түгел, мондагы имамнар белемле түгел. Безнең гореф-гадәтләребез дөрес түгел. Ата-анабыз гомумән зәгыйфьләр, имеш. Менә күрәсезме? Үзенеке үзенеке бөтенләй ят була. Мондый агымнар бит, э, хәзрәт, алар э, узган гасырның 90 нчы еллар башында менә бу теге чикләр ачылгачыннан чикләрдә э, гыйлем истәргә юллагачыннан студентларны шул вакытта көчле булды. Бүгенге көндә дә аның тәэсире әле көчле дип саныйсызмы? Бүгенге көндә дә тәэсире бар. Алар менә алар кемнәр алар? Туган телне белмәүчеләр. Милләтнең тарихын белмәүчеләр, әдәбиятны сөймәүчеләр, сәнгатебездән ераклар. Менә аларны, алар, алар турында менә каты итеп әйтергә ярамый. Әйе. Ләкин динебез ислам андыйларга мәлгуннәр ди. Менә шулар аркасында. Чөнки, әлбәттә, менә бу 70-80 ел буе дин укытылмады. Менә халык дингә менә коры җир, менә корып ничек суга сусаган кебек сусаган иде. Әлбәттә, хәзер менә милләт дин мәсьәләләрендә нәрсә бар бөтенесен дә сеңдерә үзенә. Ә бит ул сеңгән су һәрберсе дә Шифалы. Анда шифалы түгел, анда агу да күп. Менә шулар да төрле социаль мәхәлләләрдә мәсьәләләр, җайсызлыклар да тудыралар. Ләкин без боларны хәл итергә тиеш. Кешенең гомерендә өч туе була диләр. Берсе бәби туе, никах туе, җеназа туе. Менә минем никах туена тукталасым килә. Никах туе, ягъни ул белән кызны гаиләле итү, аларны тормышлы итү әти-әнинең бурычы дип әйтәләр. Менә гаилә институты. Безнең бит инде яшьләребез, менә яшьләр турында сөйләшкәченнән, бүген дөнья ачык, чикләр ачык, мәгълүмат күп. Алар чит илләрдә яшәгәнчеләрнең дә ничек көнкүреш иткәннәрен күрәләр. Бүгенге көндә без күреп торабыз, Көнбатыш идеологиясенең гаилә институтында нинди гамәлләр кылып ятканын, ягъни бер җенесле гаиләләргә рөхсәт бирү, аларга бала тәрбияләргә рөхсәт бирү, ниндидер сексуаль азчылыкларның парадлары һәм башкалар, һәм башкалар. Менә шушындый шаукымда дип әйтик, без үзебезнең гаилә институтын ничек саклап кала алабыз? Гаилә кыйммәтләрен дип әйтик инде бу очракта тагын. Инде халкыбызга гаилә кыйммәтләрен саклау өчен яңа китаплар, яңа кагыйдәләр язасы юк. Алар безнең гасырлар төпкеленнән алар безгә килеп җиткән. Әлбәттә, гаилә милләтне гаиләләр тәшкил итә. Ә гаилә инде ул милләтнең җан тамыры дибез, шулай бит? Менә Риза Фәхретдин үзенең хезмәтләрендә гаилә турында шулкадәр нык күп яза, мәсәлән, хатыннары тәрбияле булган милләт тәрбияле ди. Менә шатлыклы мәгълүматлар да бар. Җан өзгеч ачы булганнары да бар. Менә мин әле Башкортстанның бер район үзәгендә мөхтәсибәт утырышында булдым. Беләсезме, нәрсә дип әйтә салдылар? Менә быел анда 45 никах укылган ул мәчеттә. Беләсезме, 45-е дә талак белән беткән. Менә карагыз әле, бу бит адәм акылсына сыймаслык нәрсә. Димәк, өйләнешеп өйләнешүнең нәтиҗәсе нинди үкенечле. Мин боларны йөрәгемнән, әлбәттә, кичерәм. Әлбәттә, бу ата-аналарның гына да түгел. Бәлки, менә мөхит, урамдагы мөхит, мәктәптәге мөхит, төнге яшьләрнең күрешә торган җирләрендәге мөхитләр дә теге бәйсезлек. Ә бит бәйсезлек ул бит бәйдән ычкыну дигән сүз түгел. Ә шулай да чәчәк кебек, ләйсән кебек, моңлы бер җыр кебек гаилә корып яшәгән яшьләребез дә иксез-чиксез күп. Менә шундый хәлләр бар икән, менә шундый гаилә таркалу. Әлбәттә, бу менә илебездә хәзер киң таралды яшьләр арасында. Өметсезлек бар бит инде. Күрәләр бит алар, алар бит бик акыллы. Һәм күбесе ничек Уфадан Мәскәүгә качырга, Мәскәүдән ничек чит илгә чыгып качырга, күп кенә яшьләрнең уйларын мин беләм. Шуннан соң тагын гаиләләрнең бозылуының сәбәбе менә бер катлам хәзер халык барлыкка килде. Теге Буын дип әйтик инде. Буын, бер буын, әйе. Менә бөтен нәрсәне эшли, бер нәрсә дә эшләмәс өчен. Эшләмичә генә яшәү мөмкин булырмы? Ә хәзер гаиләләрдә матди мөнәсәбәт нык көчәйде. Менә мин күп кенә хәлле кешеләргә, зур начальник балаларына да никах укыйм. Беләсезме? Менә бер ачы, җан, җан өзгеч мисал. Хәлле кеше, бай кеше үзенең кызына инде кияүгә чыкканчы ук квартира алып биргән була, бер бүлмәме анда, ике бүлмәме. Һәм ул кыз менә дигән бик матур сөлек кебек, тал чыбыгы кебек егеткә кияүгә чыга. Ә бит гаиләдә төрле чәкәлешләр, тартышлар, тартышлар да була. Шулай бит? Менә күрәсезме, беренче чәкәләшкәндә үк алар бит җайлап кына бер-берсенә ярашырга тиешләр, аның өчен еллар үтә. Шулай бит? Беренче бәрелештән үк кыз ана бара юлың ди. Тегеләрне очраткач сорашам да, ничек гаиләгез, ничек яшисез? Ә мин аңарга инде күптән ишекнең тоткасын күрсәттем, ди. Менә карагыз әле, кызның квартирасы булгач, егетнең хокукы, ир сүзе мескенлеккә төшә. Әлбәттә, ул егет мәҗбүр. Мәгърур чыгып китәдер, чыгып китәдер ул өйдәндер димим. Ул мәҗбүр. Менә шундый җайсызлыклар. Шуның өчен гаилә байлыгы, гаилә нигезе егет һәм кызның үз көче, үз хәле, үз гайрәте белән, үз тырышлыгы белән булса, алар бер дә бер-берсенә болай мөнәсәбәт итми һәм гаиләләр таркалмый. Мөхәммәт хәзрәт, бик зур рәхмәт сезнең менә эчтәлекле әңгәмәгез өчен, киңәшләрегез, тәкъдимнәрегез өчен. Сезгә Аллаһы Тәгалә бу юлыгызда сабырлык һәм көч-куәт бирсен, исән-сау яшәгез. Безнең очрашуыбыз соңгысы булмас, Алла боерса. Рәхмәт үзегезгә. Рәхмәт.